Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Studiyada sizni min Elza Ahmedjan salamlayım. Tapşırığımızın ijod türküm bilan birga şuшы minutda bizim bilan bo'lgan har bir tomoshachiga ko'tarinki kayf tilab qolamiz. Alдағы minutda bugungi kunga kirib qolgan qay bir voqealar to'g'risida qisqacha bo'lar. Bugun xalqaro jayovli yuru kuni. Zaman ritminden ozgina chetga ketib, xalqaro ko'ngillashuv kunida oshiq mushog'ini yirib qaytib kerak. Ko'plar unutgan yol etu usulining muhimligin baylarga indovchi bayram stressdan saqlay. Jayovlab yirib qaytib kuni nerv kelinkiligini saqlarga chaqira. Bugun butun dunyo bolalar futbol kuni belgilab o'tiladi. Bu bayram 2001 yilda Xalqaro futbol federatsiyasi ham bolalar fondi orasida kelishuv natijasida borliqqa keldi. Bayramning ko'p bo'lishi etib, uyushtiruvchilar dunyoda eng populyar o'yinlarning birisi bo'lgan shulay uq salomat yashash ravishini propagandalashni ko'zda tutadi. Bugun butun dunyo mototsikl kuni belgilab o'tiladi. Bayramning traditsiyasi 1992 yilda borliqqa keldi. O vaqtda bir necha yilda entuziastlar avtomobillarini garajlarda qoldirib, mototsikllarda ham skuterlarda ishga ketadi. 1997 yilda mototsiklchilarning butun dunyo rasmiy sayti ochildi. U mototransport suyuvchilar oralasha turgan tub maydonchik bo'lib turadi. Tapshiruvimizni tabib kengashlari bilan davom etamiz. So'z meditsina fanlari kandidati Ildus Latfulinga. Жиләк җыю гадәте ул безнең халыкка хас нәрсә, ул безнең гадәт. Аны начар нәрсә дип әйтеп булмый инде, әлбәттә җиләк ул витамин, ул файдалы нәрсә. Ләкин кай вакытта, кай бер моментларын белеп торырга кирәк. Беренчедән җиләк җыйганда ул экологик яктан чиста урында җыелган булырга тиеш. Чөнки менә хәзер соңгы елларда моның турында бик күп әйтелә. Мәсәлән, бу 2021 елда Америка педиатрия академиясы без балаларга ашата торган җиләк-җимешләрдә металлар бик күп дип саный һәм шуның турында аерым бер зур позиция, бер зур ход чыкты шуңа багышланган. Бу чынлапта бик зур проблема. Без җыя торган җиләкләрдә, җимешләрдә кайчакта металлар бик күп була. Шуның өчен җиләк җыя торган урын ул экологик яктан чиста, саф урын булырга тиеш. Заводлар янында җыелган, ниндидер теге хайваннар асрый торган фермалар, ашлама саклый торган складлар янында җыелган җиләкләрне ашарга ярамый. Һәм менә экологик яктан иң начар урыннар ул юл буйлары. Чөнки машиналар чыгара торган газларда анда металлар бар. Менә шушы металлар җиргә сеңеп, аннар җиләкләрдә, җимешләрдә туплана. Шуның өчен җиләк җыйган урын ул бик кайдыр бик теге урман içinde, кайдыр ерак юллардан ерак урыннарда җыелган булырга тиеш. Һәм әлбәттә чисталык мәсьәләсе. Җыелган җиләк ул теге яңгыр юып алган гына түгел, аны кеше үзе дә юып алырга тиеш. Бөтен ашарга яраклы булмаган яфракларын алып куеп, әйбәтләп юып ашарга кирәк аны. Аны бару юарга кирәк. Аны бару юарга эшкәртергә кирәк. Изге анам, туган җирем, туган телем, туган ил, кешенең рухи дүрт саны исән булса, бәхет шул. Нәҗибә Сафина. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Ике туган бергә килсә, сандугачта сайрашыр ди халкыбыз мәкале. Ә туганнар күп җыелса, бу очракта инде сайрар кышлар кичәсенә әверелә торгандыр. Гыйләҗевләрнең төп йортлары нәселләрнең 4 буынны берләштерүче гаилә учагы. Халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең тормыш иптәше Ак әби Нәкый апаның өй ишекләре кадерлеләре өчен һәр вакыт ачык. Шундый җылы очрашуларның берсендә безнең төшерү төркеменә дә кунак булырга насыйп булды. Нәкый апа иртән үк күңелле мәшәкатьтә, башкача мөмкин дә түгел. Ирак Гарәп әмирлегеннән ялга аныгы Муса кайткан бит. Һәм Гыйләҗевләрнең төп йортларында бергә уйнап үскән туган томашаларын җыярга уйлаган ул. Менә булар инде, минем оныкларым турыдан туры. Менә Сәлимҗаным, Мусам, Галиям, Зифам, Миләүшәм. Болашақта да шушы урынга килгән идек, үскәч тә шушында киләбез. Менә бер шундый урын булгач, күңелгә бик җылы. Шулай
шулай килер урын булгач, әби исән булгач бик рәхәт. Баласы балдан татлы дип әйткән сүз инде ул гомергә бара, онсында сүз дә юк. Оныкларымны сагынып көтеп алам, оныкчыклар. Менә бит инде бүген килү шуның дәлиле. Алар миңа тартылып торалар. Менә ел сайын кайтып йөри. Муса гадәттә әле кайтып үзара гына очрашкалап, миңа килеп китә иде Муса. Булай бу юлы инде кайткач, ник әле аерым йөрибез дип, әйдә бергә әби янына барып яшьлегебез турында сөйләшеп утырыйк дип менә бүген үниттеләр бит. Менә алар мин аларны яратып тормасам, алар миңа тартылмаслар иде. Нәкия апа бүгенге көндә 9 оныгы һәм 6 оныкчыгының яраткан әбисе. Оныкларының киләсен белгәч, таңгы белмәс җан Нәкия әбиләре бөтен күңелен, кул җылысын салып, аларның иң яраткан ризыкларын әзерли. Әле бит базарга да үзе йөри, күзләр генә тимәсен үзенә. Камыр салганда хатирәләргә уралам, елап та алам, көләм дә ди Нәкия апа. Әбигә барганда без ниндидер гел имтиханга барган кебек барадыр әйтәр. Әби бабайга әдәм бөтен әзерләнергә кирәк. Сакламга моторлы әдәби саф татар телендә сөйләшергә. Үзебезнең дә канунына сеңгән күрәмсең, чөнки әбидән дә, әтидән дә, аннары хәзер үзебездән, үз балаларыбызга безгә нәкъ шундый ук гадәтләр, нәкъ шундый ук кыйммәтләр җиткерергә тырышабыз. Әйдә татарча кирәк, телне онытмаска, белергә яхшырак. Һәр тел нәрсәгәдер кирәк. Нәкия апа һәр вакыт оныкчыкларының килүенә өр-яңа китап әзерләп куя икән. Бу юлы татар халык әкиятләре. Менә кайттым әле мин буларны җый. Әле күптән түгел кайттым, менә буларны сез килүгә кайтып куям. Гыйләҗевләр гаиләсендә Нәкия апаның әнисе 33 ел бергә матур гомер кичерә. Балаларны тәрбияләүдә сөйләп бетергесез ярдәм күрсәткән Нәүбәхәр апа аныкларына еш кына китап укытырган була һәм китапка карата мәхәббәтне ул уята дисәк тә, бер дә ялгыш булмас. Шулай китап укулары мине иркәли ди торган янкәй. Аяз белән Нәкияның уллары Искәндәр, Мансур, Рашат үсеп беткәч, нәсел дә ишәя бара. Оныклар туа. Шунысы хикмәт, 3 ир баладан соң бер артлы 3 кыз онык туы Гыйләҗевләрне аптырашта калдыра. Кызлар туа, Аяз аптырады. Bu nindi hikmet buldu bu. İlk birinci Галия туды, İskender'imnin oğlu kızı. Ondan ikinci bulup Zifa'mı? Yok, Milevşe minə 4 ayğa alarak. İskender'in ikinci kızı tudı, Milevşe. Üçüncü bala tudı, onukları indi bizde. Zifa tudı. Аяз аптырады да қалды, біздің үшін бик аптыраш болды. Ол қыз балаға көнікмәген. Қыз балаларны неше кетіп күйеуге тапшырырбыз, өзлеріне ғаилә құрылық болып үстіре алырбызмы деп Аяз бұршылуға қалды. Олға таба кетті малайлар. Мин иң улы бала, иң беренче онык булып чыгам инде. Мин гомумән туганда мине монда алып кайттылар, иң беренче булып. Һәм бер арамында турып алдылар. Аннан соң инде күченделәр. Һәм беренче онык булу ул бер яктан бик зур җаваплылык. Һәм икенче яктан шундый бер рәхәтлеге дә бар. Беренче онык бит инде Инде ихтибар, мен беренче онык булып. Һәм монда килеп инде балалар белән шаугыр уйныйлар ие. Миләүшә Зифа белән уйныйлар ие шаугыр. Муса Шәлимҗан белән, алар яшьләре белән туры киләләр ие. Һәм мин олы апа буларак инде буларны бөтенсен дә караулап җирдем.
Бүгенге көндә кызлар үсеп, тиң парлар табып, инде үзләре дә балалар үстерә. Гаилә кыйммәтләренә килгәндә, әби белән бабасы арасында булган мөнәсәбәтләрне үзләренең гаиләләренә үрнәк итеп алганнар. Әби бабайны бик хөрмәт итә иде, чиксез хөрмәт итә иде. Бабай йокласа бер нинди тавыш булырга тиеш түгел иде. Бабай йоклый, бер уянса, аннан тагы йокыга китми, бик саклый иде аның йокысын, аның тынычлыгын. Ул язса инде, анда сүз дә юк. Бабагыз яза, без шыпырт кына инде аяк очында гына йөри идек. Бик зур ихтирам, хөрмәт күрсәтә иде әби бабайга. Ниндидер бик кызыклы кешеләр җыйладыр. Мәгадәти түгел. Һәрбер кеше бабай бит инде ул бик кешеләрнең чакырып, танышып китсә дә, шундук кунакка чакырадыр иде. Карчык өстәл әзерлә, әбинең ярты сәгатендә бәлеше дә, фәләне дә, тегәне дә бөтенсе әзер була торадыр. Яра. Менә әби минем өчен ул шундый кунакчыклыкның үрнәге, менә хатын кызларның, менә хәзер дә менә инде күпме 86 яшьтә, менә шулай уйлап карагыз, үзе 5-6 тортлар пешереп, пироглар пешереп, бөтен салатларын, бөтен ипиләрен үзе генә пешереп, аны ул менә яшь вакытында да шундый булган, хәзердә нәкъ шундук энергия, миңа әби шул яктан зур үрнәк. Нәкъя апага Аязның кулы тигән һәр кәгазь кисәге дә кадерле. Менә монда Аяз абыйның улларына алган уенчыкларына кадәр саклана. Менә бит тагын маймыллар. 3 маймыл булды, әйме? Әйдә саный гали синең белән. Санап күрсәтәсең миңа? Бу конструкторны бабай Рашат абыйга алып килгән иде. Минем әтием дә Мансур Гыйләҗев уйнаган иде, Рашат абый да, Искәндәр абый да. Аннан соң без уйнадык. Хәзер бәләкәй поколениедә кечкенәләр уйныйлар. Җәй айларын Гыйләҗевләр гаиләсе, балалары, соңыннан оныклары да язучыларның Займиши бистәсендә урнашкан бакчада уздыра торган була. Займишига барып, анда бабай белән балык тоткан булды, яратадыр янда кимәгә менеп бер тапкыр üzülде бит кармактан, менә шушындый балык иде, чын-чынлап та. Аны чирткәне дә күренмәде. Бабай аны теге башка урынга алыштырыйм дип тартып чыгарган иде, менә мондый балык üzülде дә китте йөзеп. Шул истә, булып чыкмады. Бабайның да кайфы китте инде ул заманада. Менә мәсәлән без урманга бардык аның белән. Ул таяк ала иде, карт иде инде, начар йөри иде, таяк ала иде. Һәм миннән гел көлә иде, бер нәрсә уйлап таба иде. Шул таяк белән бу таяк гөмбәне үзе таба ди. Һәм гөмбәне тапкач шилтый башлый ди. Гөмбәне кисеп алганчы шилтауыннан туктамый. Һәм гөмбә таба да инде бабай. Әбине чакыра. Нәкъя тизрәк гөмбәне кис, шилтый, хәзер шукракланам дип. Шулай кычкыра иде әбигә. Мин борчыла идем инде, таякның шилтаганын бабай гына ишетә иде. Һәм менә ул гел шулай тирә-як әйберләрдән миңа шулай әкиятләр уйлап чыгара иде. Миңа аның белән бик күңелле иде. Сөйләшкән арада иң яратып ашый торган шулпалы бәлеш тә өлгерде. Гаилә бәйрәмнәренә, истәлекле вакыйгаларга итле бәрәңгеле бәлеш пешерү гадәте Аяз абый исән чакта ук кирип Ләкин калган. чакта балалар 4-5 яшьлек чагында менә шушы тәңкәсе өчен кемгә менә шуның өчен бәхәсләш кемгә бу юл эләгә. Нәкъя апа белән Аяз абыйның олы уллары Искәндәр дә әнисе янына кирип хәлен белеп китми булдыра алмаган. Җылы очрашулар, күңелле хатирәләр. Гыйләҗевләрнең тарихына тагы бер көн якты истәлекләр белән уелып калачак. Әстинадагы фотодан матур нәселгә нигез салучы гаилә башлыгы, халкыбызның бөек улы Аяз Гыйләҗев карап, шатланып, горурланып тора сыман. Гыйләҗевләр гаиләсенә бәрәкәтле тормыш телибез. Кадерле әниләре, сөекле әбиләре Нәкъя апага сәламәтлек, балаларының, оныкларының гына түгел, оныкчыкларының да хөрмәтен тоеп, озак еллар яшәргә язсын үзенә.
Тапшыруыбызны халкыбызның матур бер җыры белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Ayırılmayık düz bayım